Саламатсыз мөхтәрәм газиз кардәшләр, сез Татарстан Яңа гасыр каналында Манзара информация музыкаль тапшыруын карыйсыз. И жылы сәламәтлекне ярату өчен дуслар ышанычлы булсын. Бүгенге көн бары тик яхшы хәбәрләрдән генә башлыйк. 2 сәгать дәвамында сезнең белән Манзара тапшыруының иҗат төркеме һәм аның алып баручылары Илдар Кыям белән Ләйсән Хөснуллина булачакбыз. Biz нарат үрентеләрен җыйдык. Хәзер әйдәгез. Шәй әзерләп карыйбызмы? Әйдәгез. Килен кайнана темасы инде ул мәңгелек тема һәм без бүген сезнең белән шул хакта сөйләшеп китербез. Республикабызның гүзәл табигатьле чишмәләргә бай авылларының берсе Яшел-Үзән районы Олы Шырдан авылы. Авыл Казан ханлыгы чорыннан билгеле. Революцияга кадәр чыганакларда Түбән Шырдан исеме белән дә мәгълүм җирле риваятлар буенча беренче килеп чыккан урында биредә марилар яшәгән. Бу чыннан да дөреслеккә туры килә, чөнки авылның бер читендә әле бүгенге көндә дә Ширмеш чишмәсе дигән чишмә эшләп ята. Бик матур, мул сулы, тәмле чишмә. Һәм авылның зиратында бик борынгы кабер ташы бар. Ул Дусай Айышулыныкы. Ул авылда нигез салган шушы алпавытларның берсе булса кирәк, һәм нәкъ менә аңардан данлыклы казаковлар нәселе үсеп чыккан. Олы Шырдан туган авылым, борынгы син, серле син. Хезмәт сигән халкың белән һәр вакытта нурлы син. Авылым ямьле язгы таңда сайрар кошлары белән, ап-ак кардай шау чәчәкле чиялекләре белән. Шапай чишмәсенең суы һаман тамак төбендә. Шул чишмәнең сафлылыгы сакланадыр күңелемдә. 34 ел Олы Шырдан авылы мәктәбендә татар теле укыткан, хәзер инде лаеклы ялда булган укытучы Гөлсинә Гайфуллинаны шигырьләр язырган нәкъ менә туган авылы илһамландыра. Ул безне Яшел-Үзән районының Олы Шырдан авылы тарихы белән таныштырды. Сүзенең авылның горурлыгы булган чишмәләрдән башлады. Иң борынгы чишмә менә шушы Ширмеш чишмәсе дип атала. Исеменнән үк аңлашыла. Бу авылыбызның көньяк батышында Ширмешләр, марилар яшәгәннәр. Һәм шушы чишмә иң салкын сулы чишмә булган. Авылда 8 чишмә бар. Алар барысы да төзекләндерелгән матурлар. Ширмеш, Бадыхан, Әкәмин, Галия чишмәләре, Чапай, Гани инешләре борынгыдан авыл халкын саф сулы белән сыйлый. Һәм иң зур, матур, күп сулы чишмәбез бу Таш инеш. Аның исеме ник соң Таш инеш дип атала? Кайын Насыр истәлекләрендә бу чишмәнең исеме Бикташ кеше, Бикташ исеме дигән исемле кеше белән бәйләнешле. Бу сәүдәгәр булган, авылда бик күп атлар тоткан. Кайын Насыр истәлекләре буенча авылның көньяк көнбатышында марилар, Ширмешләр яшәгән. Шырдан сүзе дә марый һәм татар сүзләре кушылмасы дигән фараз бар. Шурга урман, дан татар сүзе. Имеш бу атама урманнарга дан дигәнне аңлата. Михаил Худяков аңлатмаларында ул булай дип атый. Безнең монда Сәкил буйлары бик зур матур Чувашиядән килә торган елга бар, Сәкил елгасы. Авыл халкы иреммигезле тирлек тоткан. Иреммигезле тирлекнең бер эчендәге агзасы, шәгесе Шыртан дип атала икән. Менә шул термин белән дә кайтарып бәйлиләр. Ничек булса да булган инде бүгенге көндә Шырдан атамасы 4 авылга да бирелгән. Авылдан 2 километр ераклыкта Кече Шырдан. Ул Кайым Насырының туган авылы. Олы Шырданга ул туганнарына бик еш килә торган була. Шулай ук бу авылда Риза Фәхретдиннең 6нчы буын бабасы Юлдаш та яшәгәне билгеле. Гомумән авылда элек-электән укымышлы, зыялы кешеләр күп булган. 1128 хуҗалык булган. Күп бит шул чор өчен. 2 мәхәллә булган. Һәм 2 мәдрәсә булган. Авылыбызга иң беренче белемне Әгерҗе төбәгеннән килеп укыткан, аны Мандалина абыстай дип йөртәләр. Шушы апа килеп, үзенең кичкенә генә улын ияртеп, безнең авылга килеп белем биргән. Авыл халкы укымышлы гына түгел, хезмәт сөючәндә. Шырдан авылында күп итеп тирлек асраганнар, иген иккәннәр, оста итеп катык ясаганнар. Шырдан катыгы бүген дә бик популяр. Олы Шырдан авылын ил күләмендә булган вакыйгалар да читләтеп үтми. Революция, колхозлашу еллары, Бөек Ватан сугышы тирән эз калдыра. Бу авылдан 400-дән артык кеше фронтка китә. Бик азы гына кире әйләнеп кайта. Мин китә алмыйм синнән, тик уйларым канатлы, Сәкил буе талларыңны гомерлеккә яраттым. Һәр
эшен инде дә булса бер төскә өстенлек бирәм. Ныграк ярата ул аны. Киемендә, иендә күбрәк кулланам, хәтта машинасын да шундый төслесен сайлыйм. Идә күбрәк тынычландыра торган төсләр кулланырга киңәш ителә. Аксыл, яшькелт, зәңгәр су әлеге төсләр тынычландыра, ий ул безнең ял тынычлану урыны. Әмәлә мен үземнең эш кабинетында кызыл төсле абойлар ябыштырдым. Киресенчә эшкә дәртне уятсын дип. Дөрестән дә җәмәгать без элек заманнарда аклы һәм каралы төсләрне генә беләдер шикелле, чөнки телевизорларыбыз шундый иде. Аннан гына түгелдер инде ул замана үз үзгәртмәләрен, үз төзәтмәләрен кертә һәм без инде хәзер төсләр байлыгы эчендә яшибез. Интерьерда туры килә торган төсләрне дөрес сайлау иң мөһим мәсьәлә. Бүген без дизайнда төсләр палитрасы турында сөйләшербез. Взять какой-то основной цвет, ну, например, Монда ниндидер төп төс сайланган. Менә мәсәлән, соры төс. Һәм нәкъ бу диварлар кәеф барлыкка китерә. Монда җылы һәм рәхәт. Кунаклар бүлмәсе өйне тулаем чагылдырырга тиеш. Бу гаилә үзенең буш вакытының күп өлешен үткәрә торган урын. Биредә кунаклар кабул итәләр, аралашалар, ял итәләр. Шуңа күрә төсне сайлау мәсьәләсенә җаваплы карарга кирәк. Һәр кеше биредә үзен яхшы хис итәрлек булсын. Я взяла самый интересный, сложный серый цвет. Мин иң кызыклы соры төскә тукталдым. Мәсәлән, монда бөтен нәрсәне кызгылт сары төскә буясам, ул артык күп булып тоелыр. Шуңа күрә соры төп төс буларак сайланды. Аның белән идән төсендә туры китерергә җиңел. Аннан соң мин монда ачык төстәге пәрдәләр куярга булдым. Ул дивар төсе белән туры килә. Һәр иртә аш бүлмәсеннән башлана. Бу көне буена җитәрлек кәеф формалаша торган урын. Шуңа күрә биредә бер-берсен тулыландыра торган төсләрне дә, контрастлы төсләрне дә куллану отышлы булачак. Можно очень смело использовать два цвета. Курыкмыйча ике төсне кулланырга була. Аксыл көрән һәм соры төсләр бик нейтраль. Алар ак белән туры килә. Шуңа күрә әгәр үзегезгә отышлы итеп аш бүлмәсе эшлисегез килә икән, бу ике төсне төрле комбинацияләрдә куллана аласыз. Ут яктысы ничек төшүенә карап, төсләр үзгәрүдә кабул итүгә тәэсир итә. Моны бүлмәне җиһазландырганда исәпкә алырга кирәк. Электр лампалары салкын тоннарны баса төшә, җылыга яктылык өсти. Этот вариант зеленым, он достаточно успокаивающий, природный, натуральный. Бу яшел төснең табигый варианты. Ул тискәре йогынты ясамаслык дәрәҗәдә кулланырга тиеш. Мин аны соры төс белән бергә урнаштырдым. Соры төс фонында яшел тынычландыра, һәм шулай ук ул алтын су пәрдәләр белән дә туры килә. Монда алтын су төс төп-төгәл кирәкле күләмдә генә кулланылган. Әгәр бу төс күбрәк булса, ул артык тоелыр иде. Төсләр безнең эмоциональ халәтебезгә тәэсир итә. Кискен контрастлы төсләр, ачык тоннар активлык өстиләр. Йомшаграк төсләрне туры китерү тынычлык тоярга мөмкинлек бирә. Казанда 31 марттан 30 сентябрьгә кадәр муниципаль берәмлекләр арасында бәйге форматында мәдәният көннәре уза. Биредә тарихи, мәдәни күргәзмәләр, туристик маршрутлар презентациясе, милли аш-су, иҗади коллективлар чыгышлары аша муниципаль берәмлекләрнең уникаль мәдәни коды белән танышырга була. Чираттагы район Мамадыш районы. Һәм безнең студиябездә кунакта әлеге районның мәдәният бүлеге җитәкчесе Степан Спиридонов. Хәерле көн исәнмесез. Степан Петрович, менә әйтегез әле, бу атнада җомга көнне 26 май көнне нәрсәләр белән шаккаттырга уйлыйсыз? Без шулай ук башка районнар шикелле бик тәп кушылдык бу бәйгегә. Безнең бәйрәм Казанда бәйрәм була инде безнең өчен, якташларыбыз өчен, Казан халкы өчен бәйрәм була. Концерт түгел, филармония базасында, филармонияның ичендә, филармонияда, паркта кичке 4-тән башлап Казан халкы безнең янга килеп, анда Мамадыш күп милләтле, Мамадыш халкының милли ашларын, милли традицияләрен, уеннарын, җырларын, биюләрен килеп күреп, ашап карап азыкларына әйме. Шунда ук әйтик, керәшеннәрдә пирмәнкә нишләп пирмәнкә пилмән түгел икәнен белеп, аның тәмен белеп, күзикмәк нәрсә икәнен, шулай ук күптән онытылган татаршларының ашып үзләренә ашап карап китә алалар. Шундай күңелле бәйрәм булачак. Анда инде безнең кухнясы азыклары дигәч тә гына түгел, күптән онытылган бит һөнәрләр дә бар әйме. Менә ул һөнәрләрне оста янына утырып, эшләп карап, ясаган әйберсен алып китеп үзе белән өенә элеп куеп, кабат-кабат искә төшереп Мамадыш мәдәнияте бәйрәменә әйме. Мәдәният бит әле ул
җырбыюына түгел, мәдәният әле күреш һәр кешенең үзенең халәтен, формалашкан халәте дәйме, төрле шартлар дәвамында. Шуңа күрә безнең инде концертна түгел, әйткәнемчә, ул сәгать ярымга сузылган концертка кадәр тамаша урамда. Урамда, ул паркта. Аннан тыш, безнең Мамашта бик тәмле продукция җитештерелә. Болыгы, казылыгы, сырлары, башка сөт азыклары, аларның барысында сатып алып китәргә була. Алар безнең Россия базарында бәяләнгән азыклар сатып алып китәргә була. Аннан соң инде рәхәтләнеп кирип, утырып, креслоларга Мамадыш җырчылары, бейүчеләре, сәнгать осталарының концертын күрергә була. Мамадыш артистларга, сәнгать осталарына гомер-гомергә бай булган. Шуннан да бик борынгы җир бит әле. Әйе, бик борынгы җир. Инде Әби патша заманына бирле Мамаш шәһәр статусы бар Мамадышның әйме. Не кадәр җырчылары бар. Инде элеккеге патша заманындагы күренекле җырчыларны башласак, без искә алырга тиештер. Николай Фигнерны, бөтен дөньяга танылган тенор, опера җырчысы, педагог та, ул күпме җырчыларда тәрбияләгән үзе. Безнең үзебезнең музыкада Ярулиннар безнеке. Ярулиннар безнеке. Ярулиннар безнеке булгач инде иң беренче татар балеты Шүрәле безнеке дигән сүз итне әйме орлык. Аннан соң безнең хәзерге вакытта җырчыларыбыз ул Георгий Ибушев, Миңгылабый, алар бөтен татар дөньясына танылган кешеләр әйме. Яшьләр арасында да бик күп безнең Мамаш районыннан чыккан тыңлаучыны шатландырып җырлап. Гөлнәзир апа үзе дә утлы тавыш белән җырлый торган кеше. Менә безнең белән килә. Гөлнәзирә апага зәйе, Гөлнәзирә Талипова. Иң татар җырын иң оста итеп башкаручы хатын-кыз җырчыларның берседер ул мәгән хәзерге вакытта әйме. Дөрес, ул профессионал җырчы булып эшләп йөрми. Безнең белән бергә мәдәният хезмәтендә ветераннарны җитәкли ул безнең Мамаш районында. Ну, җырчы. Бар бер сәхнәдә. Әйе. Шуннан да шулай Әлеге чарага менә монда яшәүче, Казанда яшәүче мамадышлар гына килә аламы? Юк. Без билгеле инде мамадышларны үзебезнең якташларны менә шушындай афиша белән, шушындай игълан белән күптәннән чакыра башладык. Үзегезгә генә кирегез дип түгелме? Күршеләрегезне, туганнарыгызны, дусларыгызны барсын да җыеп кирегез дип. Безнең филармониядә зал зур, 600 урын, 600 кеше җыя алабыз без анда. Рәхим итеп теләгән бар кеше безнең концертка, безнең тамашага, безнең бәйрәмгә кушыла ала. Безнең бәйрәм гомумән алганда ул атала есть на ветке городок, Мамадыш дип атала. Нәшәптер шаярудан шулай килеп чыкты да, без аны калдырга булдык. Концертның үз исеме бар. Концертның исеме кеше Җиһан үзәге. Монда инде бик зур мәгънә ята. Шактый саллы, бик фәлсәфи. Әйе, бик фәлсәфи, бик зур мәгънә ята. Концерт, аның бит үз шартлары бар концертларның әйме. Без соңгы 2 ел эчендә булган концертларыбызны барладык та программаларны, менә шушы программаны алып килергә булдык. Бүгенге көн кадагына суга кебек. Чөнки кеше Җиһан үзәге человек центр вселенной була бит инде әйме. Ул бит инде кешенең позициясе, кешенең тәрбиясе, һәр кешенең позициясеннән, карашыннан кешелек дөньясының бүгенге торышы хәл ителә шулай бит. Илнең, бөтен дөньяның. Шуңа күрә менә шундый фәлсәфирәк шул вакытта без шушы концерт белән безнең районда яшәгән барлык халыкның да сәнгатен күрсәтә алабыз. Шуннан да шулай, сезгә иҗади уңышлар, матур итеп башкарып чыгарга насыйп булсын. Мамадышның бренды булырдай әйберләр шактый күп, һәм шуларның берсе ул әле Петров. Әмма бу турыда без алдагы көннәрдә сөйләшербез. Уңышлар сезгә. Рәхмәт. Кунагыбыз белән саубуллашабыз. Күп кенә дары үләннәрен яз көнне җыялар. Чөнки әлеге чорда яшь вакытта аларның файдасы күбрәк. Нарат бирләре дә нәкъ менә шундый. Хәзер аларны җыеп куйсагыз әйбәтрәк, инде аның файдасы хакында әйтеп тә бетергесез. Мин Ләйсән аның әле вареньесын кайнатмасын да ашаганым бар. Әйбәт. Яшел даруханә туплаучыларга, үләннәр җыючыларга вакыт инде җитте. Хәзер инде нарат бирләрен җыярга була. Әйдәгез әле аның файдасын безнең сюжетны карап белерсез.
Наратның файдасы күптәннән билгеле. Нарат үскән җирдә һавада эфир майлары күп була. Наратлыкта йөрү үзе бер дәва. Аның үрентеләрен, биреләрен әби-бабайларыбыз җыеп киптерә торган булган. Бүгенге көндә дә кешеләр аны яратып җыя һәм дәвалану өчен куллана. Бу аңлаешлы да, чөнки ул күп органнар өчен файдалы. Нарат үрентеләре һәм биреләре уникаль биохимик составка ия. Анда күп кенә эфир майлары, үсемлек гормоннары, А һәм Б витаминнары, аскорбин һәм олеин кислоталары, флавоноидлар бар. Шул рәвешле көчле антиоксидантлар санала. Яз җитүгә инде без үләннәр җыя башлыйбыз. Менә быел яз иртә килеп, апрельдә үк инде хәзер безнең нарат биреләре өлгерде, нарат үрентеләре өлгерде. Нарат күркәләре тиздән өлгерәчәк һәм алар организмга бик файдалы. Бигрәк тә ютәл вакытында, йөткерү вакытында бронхит, астма белән авыручыларга нарат үрентеләре, биреләре, күркәләрен төнәтмә ясап эчәргә тәкъдим итәм. Нарат биреләре 2-3 см озынлыкта була, алсу көрән төсле. Дәвалану өчен нарат биреләрен, үрентеләрен иртә язда биреләр ачылганчы җыярга кирәк. Бу вакытта биреләр кабырчык белән капланган һәм сумала белән беркетелгән була. Кул белән дә җыярга була, әмма кайчы белән кисеп җыйсак уңайлырак. Шулай ук гемоглобиннары түбән булган кешеләргә дә нарат үрентеләреннән төнәтмә ясап эчәргә тәкъдим итәм. Нарат биреләрен, үрентеләрен сез дә дәвалану өчен кулланасыгыз килсә, табиб белән киңәшләшегез. Ул бөтен кешегә туры килми һәм аллергия бирергә мөмкин. Без нарат үрентеләрен җыйдык. Хәзер әйдәгез, чәй әзерләп карыйбызмы? Әйдәгез. Хәзер монда нарат үрентеләрен салабыз күпмедер. Һәм кайнар су агызабыз өстенә. Әйе. Һәм шул рәвешле 15-20 минутка калдырабыз. Безнең нарат үрентеләреннән чәй инде әзер. Әйдәгез кабып карыйк инде аны хәзер. Әйдәгез. Мондый чәй ютәлдән, йөткерүдән бик файдалы. Шундый тәмле исләр чыга, нарат исләре. Шулай бит? Әйе. Бик тәмле, үзенчәлекле тәме бар. Әйе. Сәламәт булыгыз. Алма агачларының инде чәчәген куяр вакыт җитте. Әбзәле һаман матур итеп алма агачлар турында җырлыйбыз һәм бу бик табигый да. Резда Хусаинова. Töplerimde paralamaş, bultakları parlı bir kılaç. Paraştay bizde parlı bulundur, sin ağaçı emin sanduaç. Birde jimişleri buldu bir tatlı. Onlar ağaçlarını bulğanında min sanduğa şidem qanatılı. Paraşım parlı jimiş
ağaçta almam para bulasın deyip sayradım meni donlar atqanda Barlık izlere yoramadım miken Almağaşım şeşe atqanda Qaralmalar bilen delegeş delegeş Sen koldırgan alma ağaçım Dik yalgızım gına tatıyman şun Parlı almalarını ballarım Qaralmalar bilen delegeş delegeş Sen koldırgan alma ağaçım Barlı jimirşlerim senin desin Balalarım benim ularım Barlı jimirşlerim senin desin Balalarım benim ularım Balalarım benim ularım Кызгы катык, көмеш кашык киявым белән кызыма. Язгы катык, ярык кашык киленем белән улыма. Килен кайнана мөнәсәбәтләре электән үк бик актуаль проблемаларның берсе булып саналган. Хәзер исә бу мәсьәләдә килеп чыккан проблемаларны бер-берсе белән сөйләшеп, уртак фикергә килеп хәл итәргә тырышалар. Күпләргә психолог та ярдәм итәр һәм шуңа күрә әлеге четерекле мәсьәләдә психолог киңәшләре артык булмас дип уйлыйбыз. Исәмсез хәерле көн, хөрмәтле телевизор караучылар. Килен кайнана темасы инде ул мәңгелек тема һәм без бүген сезнең белән шул хакта сөйләшеп китербез. Аңлашылмаучылыклар килеп чыга кайнана һәм килен арасында. Бу нидән килеп чыгасың? Бу беренчедән мин әйтер идем, бераз гына яшьләрнең сабырсызрак булуыннан килеп чыга торгандыр. Чөнки әни кеше ул инде үзен улын бик ярата. Бусы дөрес әйбәт. Улын бик ярата һәм инде аның шушы улын бәхетле иттереп күрәсе килә. Әмма дә ләкин күбәниләрдә бераз гына ул көнчелек дигән әйбер дә бар. Аны беренчектә бетереп булмый. Менә бу вакытта яшь кыз балага нәрсә эшләргә соң? Иң беренчедән сабыр булырга. Икенчедән акыллырак булырга ничек? Менә ирне әнисеннән тартып алып, үзен дигәнчә генә яшәтмәскә, әнинең дә фикерләре белән килешергә. Мәсәлән, иргә конкрет киңәш менә бу бит. Иргә инде әнingә чәчәкләр алып кайт. Әнingә әйдә матур-матур күчтәнән чалабызмы, яисә шәл яулык алабызмы, яисә инде белмим, менә берәр мәрҗән алып кайтсаң да, шулай бит әнигә кичкенә генә белеп булса да, ул инде аның карашы үзгәрә киленгә таба. Икенчедән, әгәр дә сез аерым торасыз икән, ул кайнана килә инде дип әзерләнеп торганчы, аны ешрак үзегезгә кунакка чакырырга. Әни әйдә балаларына карашырга килә әле, әни әйдә шулай иттерергә әле, әни әйдә булай иттерергә әле диебрәк инде менә ничектер аның җаен табарга кирәк. Шул вакытта сезнең менә кайнана һәм килен арасындагы барьер дип әйтимме, ул бетәчәк һәм бу әнинең карашы сезгә үзгәрәчәк. Хәтта менә ирегез телефоннан сөйләшкән вакытта да үз әнисе белән әйме, килеп әни сәлам, ничек хәлләрең дип әйтәсез икән, ул вакытта инде әнинең күңеле була. Һәм инде ул шуңа шатланып, "Эй кызым, рәхмәт, синең хәлләрең ничек?" дип сорый. Уже менә бу сезнең ике арада
күренмәс җеп, җылылык җебе сузыла. Менә аннарысын карагыз, әни кеше бит инде, менә әгәр дә инде яшь килен иннән дә йөкле икән, шулай бит бәбәй көтәләр. Кайнана дип әйтгәндә, әни үзенең фикере була инде, ул менә бу колясканы алдыртасы килә, бу караватны алдыртасы килә, исә менә бу кирәк, әйдә менә моны алабыз. Менә бу вакытта сез каршы килмәгез, менә булайрак әйтергә кирәк. Эй, әни ярыйсың бар әле, рәхмәт яусын. Менә әйдә менә бу караватны мин сайлыйм, но әгәр дә син шушы караватка матрасларны, постельный комплектны син сайласаң, шундый әйбәт булыр иде. Син бит инде акыллы, тәҗрибәле кеше дип әйтәсең икән. Шул вакытта инде теге сезнең арадагы менә бу конфликт юкка чыга, әни үз урынын белә. Һәм иң тагын бер киңәш иттереп әйтәм, менә әгәр дә сезгә күңелегездә ни дә булса ошамаса, сез уртага салып сөйләшегез. Әни, әйдә сөйләшик әле, булай иттереп яшәп булмый бит. Менә сиңа менә нәрсәләр ошамый, миңа нәрсә, мин өйрәнермен, мин әле яшь, миңа синең фикерең кирәк, миңа синең тәҗрибәң җитеп бетми дисәгез, сез бер кат утырып сөйләш. Андый гаиләләр бар минем тәҗрибәмдә. Утырып сөйләшкәннән соң ике якта аңлаша һәм инде бу сезнең татулыкны ныгытачак. Инде мин барыгызга да сезнең бәхет телим, шатлык телим, гаиләләрегездә татулык телим. Һәм бүген биргән киңәшләр алар инде бары тик файда гына булсын иде. Бүгеннәрдә генә Казанда әйдә бас дип аталган татар биюен үстерү остаханәсе булып узды һәм студиябызда кунак бар. Фәнис Хайруллин Нардуган җыр һәм бию ансамбленең балетмейстеры. Хәерле көн дустым, исәмез. Хәерле көн. Фәнис, сез әлеге остаханәдә, әйдә бас дигән остаханәдә җиңү яуладыгыз. Ул нинди номинациядә һәм сез анда ничегрәк катнаштыгыз? Җиңү дөрес түгел. Бер номинация мин алдым, иң оста балетмейстерше. Димәк, җиңү бит инде. Иң яхшы булып танылгансыз. Юк инде җиңү түгел. Җиңү ул гран-при беренче урын. Без татар биюне матурлаттык кына. Бу номинациядә җиңү дип тыйнаклык күрсәтә инде безнең Фәнис. Шуннан да уңышлар алга таба да дәвамлы булсын. Нардуганда бүген ничә кеше бии? 600-дән күбрәк тә кешеләр йөри. Балалар 5 яшьтән 23 яшькә кадәр йөри. Шуннан да бу Нардуганны Ләйсән минем күп тапкырлар күргәнем бар, алар менә анда бит инде төрле милләт балалар, алар татар биюендә бии, колумбия биюендә бии, мариныкында, чуашыкында һәм милли дуслык шушында була инде дип күземә яшьләр килгәне дә бар. Шул кадәр талантлы балалар алар. Мин аларга уңышлар теләп калам. Менә үзегез ничә ел шөгыльләнәсез инде бирде? Мин үзем 5 яшьтән балалар бакчасыннан йөрим. Җыр һәм бию ансамбле Нардуганда Нардуган җыр һәм бию ансамблега 2016 елда кірдім. Хәзерге вакытта балаларны бит күбрәк әти-әни заманчарак биюләргә өстенлек бирә, эстрада биюләренә. Менә биредә халык биюләрендә башкарасыз. Дөрес бит? Дөрес әйтегез, чөнки хәзерге балалар бик милли биюләрне яратмый. Бәлки безнең ансамбль белән шул биюләрне яратуын һәм мәхәббәт арттырасыз инде. Да, мәхәббәт арттырасыз. Заманчалаштырасыз биюләрне. Башка якларга чыгып йөрисезме? Россия буенча манда, башка төбәкләргә, гастрольләргә. Безнең ансамбль 2019 елда барган Турцияга һәм шул елда без октябрь аенда Китайга киттек. Һәм киләсе елларга безнең чит илләргә план бар. Турне түгел. Берничә гастроль. Ярар, бия бит. Димәк, Нардуганны чит төбәкләрдә, чит илләрдә дә яхшы беләләр. Дөрес әйтегез, чөнки безнең ансамбль ул бик оста һәм танылган коллектив, һәм чит илләр безне үзе чакыра. Менә бусы тагын да сөенечле, шулай чакырулар ешрак булсын, күбрәк йөрергә, иҗат итәргә насыйп булсын, балаларга да, җитәкчеләргә дә уңышлар. Рәхмәт. Быел Ислам динен кабул итүнең 1101 еллыгын Изге Болгар җыенында билгеләп үттек һәм әлеге чараның трансляциясе, турдан-тур трансляциясе Татарстан Яңа Гасыр каналы һәм ТНБ Планета каналларында да күрсәтелде. Милләттәшләребез тормышында булган башка вакыйгаларны безнең хәбәрчебез Ләйсән Гайнуллина җиткерәчәк. Ләйсән, сез сиңа. Хәерле көн, мөхтәрәм тамашачылар, республикабызда һәм чит төбәкләрдә яшәүче милләттәшләребез.
Сугыш дәвамында кырылык була. Икмәкне фронтка җибәрү өчен халык басулардан бошаклар җыя. Аларны сукалы, копчыкларга салып барысын да фронтка җибәрә. Ә үзләренә бәрәңге кала. Анысы да булмаганнарга үлән. Теманы Фирүзә Сәләмова дәвам итәр. Әти сугышта үлеп калды, әни сугыш вакытында үлде. Сугык дип. Сез ничә бала калдыгыз? 3. Сәрби Камал Тукманбетовага 96. Ул вакытта аңа 15 кенә. Ятим калгач кечкенәләрен балалар йортына урнаштырырга дигән тәкъдимне 2 тапкыр кире кага. Ул аларны бер үзе үстерә. Нәрсәләр ашадыгыз ул вакытта? Үлә, төрле нәрсә, эшбек булса, ди булса шуны үзем колхозда шу яшькә кеш эшләдем. Сугышта халак булганнарны искә алабыз. Сугыштан кайтканнарны искә алабыз. Әмма бит сугыш елларында авылда ачтан үлүче кешеләрне хәзер искә дә алучы юк. Менә аларга һәйкәл куйдырасы иде дигән тәкъдим белән чыга авылдашлары Рафик Макаев. Сугыш чорында ачлыктан үлгән авылдашларына истәлек билгесендә ул урнаштыра. Ләкин Рафик Макаевка ачу тантанасында катнашырга насыйп булмый. Bir aylık kına ул yol halakatına uçrap vafat buла. Шулай сугыш кырларында, авылларда, ачлык вакытларында халак булган барча арвахларыбызга багышлап Коран окыйк. Алар да бүгенге көндә безнең белән бергә куанып ятсыннар. Һәм дә инде шушы памятникны әзерләп куйган безнең авылдашыбыз Сагыйд улы Рафик абыйга да багышлап Коран окыйк. Ул да бүгенге көнне күрә алмады. ولوالدي وللمؤمنين يوم يقوم الحساب برحمة الله. آمين الله. Теләгем шул, алдагы тормышларда мондый аянычлы хәлләр булмасын, сугышлар бетсен. Жмых дигән нәрсә була бит инде. Шуны ашадык. Шуннан соң инде җәй язырлар җитү белән şu küçük diye arazın batva diye süveklерның ulanlarını ormandan neler alıp kaytıp baldırgan diyen üsümlüklerini alıp kaytıp solarını tuturap açıp şatırgan yani. Haykalöşü ул зур эшнең башы гына. Алда сугыш елларында ачлыктан кырбан булган авылдашлар турында информация җыю һәм исемлеккә теркәү. Рус телендә язучы татар нәселеннән булган автор гаҗәеп сирәк күренеш түгел, чөнки татарлар бөтен җирдә, Россиядә һәм аннан читтә дә гомер итәләр. Фәридә Габдраупова Барнаулдан, рус телендә язучы шагыйрь. Ул әсәрләрендә бөтен хисләрне чагылдыра ала, дип белгечләр. Шуңа күрә Фәридә Әнвәр кызының иҗат җимешләрен ишетергә теләүчеләр байтак. Томс татар мәдәни үзәгендә узган очрашуда Елена Софиуллина булып кайтты. Фәридә Габдраупова Россия язучылар берлеге әгъзасы. 8 шигырь һәм проза китабы авторы. Аның иҗат җимешләре хәтта башка илләрдә дә бастырыла. Фәридә 16 ел инде Томскига халыкара фестиваль бәйгесенә жюри әгъзасы буларак чакырыла. Быел татар китап сөючеләренә дә бәхет елмайды. Ул аларда кунакта. Ну как, шәһәрдә в городе. Я родилась в Барнауле. Вот. И шәһәрдә мин Барнаулда тудым. Минем бабам мулла булган 1918 елда алар Барнаулга килгәннәр. Аның үзе белән алган копчыгында гарәп телендә язылган китаплар гына булган. Бала чагында Фәридә артист булырга хыялланган. Исемен дә Фәридә Кудашева хөрмәтенә биргән әтисе кызының бу теләген хуплый. Ләкин комиссия әгъзалары «Вас слишком много татарского» дип кабул итмәгәннәр кызны театр көллиятенә. Я даже, выйдя замуж, не меняла фамилию. Рус кешесенә кияүгә чыккач, мин татар булып калыр өчен фамилиямны үзгәртмәдем. 2021 елда Саумы Казан Республика конкурсының финалисты булды Фәридә ханым. Бу минем өчен зур бәхет, ди ул үзе бу иҗат нәтиҗәсе хакында. Тамырларына кайтарткан сәяхәттә аны оныгы гаҗәпләндергән. Он в тюбетейке ходил, ему так нравилось, он там с этими татарами обнимался. Ул Түбәтәйдә йөрергә ярата. Җирле татарлар белән кочаклашты. Без лингвистик мәктәпкә кердек. Ул анда укучы кызларны татар телендә сәламләде һәм кочаклады.
Фарида ханым Барнаул шәһәрендә дулкын татар мәдәнияте үзәге, җәмәгатьчелек активисты. Күп еллар мине белгән, минем белән аралашкан кешеләр мин татар милләтеннән булуыма игътибар итмәгәннәрдә, ә белгәч, шәхси мөнәсәбәтләр башка дәрәҗәгә күтәрелде ди ул. Рус телендә язылган булса да, аның әсәрләрендә татар сүзләре һәм сүз тезмәләре байтак. Татар тамырлары авторның иҗатын боятучы, аңа ям, өстәмә энергия, рух биреп торучы булып кала. Син минем йолдызым, жаным, күңелем, мин сине яратам, сөям, көтәм. Бүгенге җиткерәсе мәгълүматларым менә шулар иде. Исән-имин булыгыз. Бу дөньяда ни сәбәптән тәнгә мунча, җанга юк дип үзгәләнеп язган бөек шагыйребез Габдулла Тукай. Ләкин тәннең дә үз хакы бар икән. Безнең бүгенге тапшырыбызның мөхәррире Әдилә Сәфәрова шулай диде. Тәнне дә карап, тәрбияләп тору мәслихәт, бу безнең бурычыбыз. Соңгы елларда мунчага карата кызыксыну артты. Әлеге культура тагын да популярлашып китте. Мунча яратучылар берләшмәсе барлыкка китте. Килде, хәтта чабынучылар арасында төрле ярышлар да уздыралар. Шушы көннәрдә Казанда мунча кыру осталары буенча чемпионатның сайлап алу этабы узды. Соңгы елларда мунчага карата кызыксыну артты, әлеге культура тагын да популярлашып китте. Мунча яратучылар берләшмәсе барлыкка килде, хәтта чабындыру осталары арасында ярышлар да үткәрелә башлады. Шушы көннәрдә Казанда мунча кыру осталыгы буенча чемпионатның сайлап алу этабы да узды. Сейчас проводится чемпионат Республики Татарстан по парению в русской бане. Рус мунчасында парлану буенча чемпионат үтте. Ул Татарстаннан Идел буе округына сайлап алу этабы буларак узды. Әгәр дә безнең чемпионатта катнашкан оста Идел буе округында җиңү яуласа, алга таба ул Россия чемпионатында катнашачак. Биредә финалга 8 кеше үтте. Катнашучылар гаризалар белән бергә үзләренең чабындыру вакытында төшерелгән видеоларын да җибәрде. Шулар арасыннан без алга таба узачак чемпионатта Татарстанны лаеклы тәкъдим итәрдәйләрен сайлап алдык. Әлеге этапта тәртип шундый. Һәр катнашучы 5 минут эчендә үз программасын тәкъдир итәргә, 20 минут эчендә чабыну бүлмәсендә осталыкларын күрсәтергә тиеш. Катнашучыларны хакимнәр төркеме күзәтә. Аларның һәрберсе тәҗрибәле мунча остасы һәм ярышлар җиңүчесе. Система оценок устраивается по 6-бальной системе, с половинками можно ставить, то есть 1,5. Без осталарны 6 баллы система буенча бәялибез. Тышкы кыяфәттән алып, тәкъдир итү, парлану бүлмәсенең бизәлеше, өстәмә элементлар белән тәэмин ителүе бәяләнә. Соңыннан техник элементлар исәпкә алына. Чемпионатта катнашучыларның осталыгын судьялар белән бергә тамашачылар да күзәтте. Аларга карарлык нәрсә дә шактый иде. Барлык чыгышлар уникаль, күбрәк якты динамик тамашага охшаган. Һәр останың кабатланмас өслубы һәм технологиясе бар. Для повышения своего мастерства, получить обратную связь от своих коллег. Осталыкны арттыру, хезмәттәшләр, хакимнәрдән тәҗрибә алу, халыкара һәм Россия дәрәҗәсендәге ярышларда катнашу мөмкинлеге бар. Үзеңнең хаталарыңны да шушында күрә аласың. Мунча осталыгы турында сәгатьләр буе сөйләргә мөмкин. Чабындыручының эше тегәл үтәлгән, шарланып, шомарып беткән хореографиядәге бию сыман. Тик музыкасы мунча себеркесе тәнгә арынудан чыккан чапылдау һәм пар шыңлавы тавышларыннан гыйбарәт. Әгәр дә сез мунчаны яратмыйсыз икән, димәк сезнең дөрес эшләүче остага эләккәнегез булмаган. Гадәттәгечә һәр чәршәмбе көнне без сезгә республика матбугатына күзәтү тәкъдим итәбез. Сөембикә журналының май саны тышлыгын Диләрә Ханова бизи, әлеге ханым абыстай. Кайдагына яшәсә дә уңдырышлы туфракка чәчелгән затлы ырлык кебек, тамыр җибәреп, тирә-ягын матурлыкка, яхшылыкка күмә белүче, матурлык тудыручы герой турындагы язмадан укучылар да үзләренә файдалы мәгълүматларны күп алырлар. Май бөек җиңү белән бәйле. Бу санда да әлеге датага багышланган берничә язма бар. Балык Бистәсе районының Котлыбөкәш авылында яшәүче, концлагерьдә туган Зәйнәп Бикә апа Мөрсәлимованың тетрәндергеч язмышы Шәнечкеле чыбык артында язмасында чагыла.
Әниләр өчен бишек язмасында тормыш сындырлык итеп сынаган язмышлар турында. Йортсыз җирсез калган хатын-кызларны я вокзалдан, я күп катлы йорт подвалларыннан алып кайтабыз. Баласы белән урамда яшәгән әниләр булышкан очракларда булды. Авыр хәлдә калып, ярдәм сораган бер генә хатын-кызда игътибарсыз калмый диләр Кылыбей социаль йорты хезмәткәрләре. Бу әниләр узган юлы журнал битләре аша булса да узып карау укучыларга әллә никадәр гыйбрәт һәм сабак бирер. Кем баласы димәгез проектының чираттагы кунагы Россиянең атказанган Татарстанның халык артисты, Галиәскәр Камал театры артисты Наилә Гәрәева. Яңа проектны яңа гаилә серләре белән дәвам итәбез. Спектакльләре аша күптән яратып өлгергән Камал театры баш режиссеры Фәрит Бекҗәнтаевның балачагын әнисе истәлекләр буенча барларбыз. Тулы интервьюны безнең социаль челтәрләрдә дә карарга онытмагыз дип яза Сөембикәнең журналистлары. Шигърият сәхифәсендә укучылар Эльвира Сафина шигырьләре белән таныша алачак, проза яратучыларны исә Ринат Мөхәммәдиевның Кунак кызы хикәясе көтә. Ялкын журналының беренче битләрендә дөньясында кайнаучы ике чибәр кыз Иркә белән Энҗи каршы ала. Алар сиңа Апуш театраль студиясенең үзенчәлекләре, спектакльләрнең ничек әзерләнүе турында сөйләрләр. Шәхес сәхифәсендә сине тагын бер театр вәкиле белән әңгәмә көтә. Яшь режиссер, драма һәм кино актеры Артур Әмиров республика күләмендәге чараларны әзерләү тәҗрибәсе белән уртаклашыр. Һәм булачак актерларга киңәшләр дә бирер. Психологияда шитләтеп узмаганнар. Бусанда анорексия турында психолог һәм әлеге авыру белән күзгә-күз очрашкан кешеләр белән фикерләшкәннәр. Шулай ук сезне әти белән кыз бала һәм әни белән кыз бала мөнәсәбәтләренең камил варианты нинди булырга тиеш һәм бу мөнәсәбәтләрнең кыз бала киләчәгендә ничек чагылу хакында эчтәлекле язмалар көтә. Матбугат темасын кунакханә сәхифәсендә дәвам иттерәбез. Студиябызда кунакта Идел журналының баш мөхәррир урынбасары Мөршидә Кыямова. Хәерле көн, исәнмесез. Мөршидә ханым, Идел журналында ниндирәк яңалыклар бар? Шуннан башлыйк әле сезне. Аллага шөкер, менә җәйгә аяк басабыз бит инде. Май айы булса да күптән җәйдә дип әйтикме. Шуңа күрә Идел журналы да яңалыклары бик күп. Без әле күптән түгел генә Татарстан матбугаты көне билгеләп үттек. Әлеге уңайдан яңа рубрика ачып җибәрдек. Үзебез турында үзебез дип атала. Беләсез бит инде, ул журналист халкы шундый башка һөнәрләрне, башка шәхесләрне бик күп яктырта. Үзен генә күләгәдә нишләптер калдыра. Һәм менә бу хатаны без төзәтергә уйладык. Һәм безнең журналыбызда яңа рубрика, май айыннан яңа рубрика эшли башлады. Үзебез турында үзебез дип атала. Мәсәлән, без анда Татмедиада эшләүче журналистларны яктыртып барабыз. Дөресрәге, алар үзләре белән таныштыралар. Менә монсында безнең Фәрит Салихов, Шәһри Казан журналисты, шулай ук Туган айлар газетасы чыгып килә Татарстанда, шуның редакторы Юлия. Менә бик матур фотолары белән, бәлкем аларны тама укучылар безнең белә торгандыр исемнәре белән, әмма кыяфәтләрен танымыйлар. Шуңа күрә фотоларны да зур итеп бирдек. Һәм игътибар иткәнсез, яшьләргә өстенлек бирәбез. Беренче яңалыгыбыз менә шул булды. Бу басмада 3 журналист турында белергә мөмкин. Юк, бу басмада 4 журналист турында. Без һәр сон саен 4 журналист белән таныштырып барабыз. Менә Рәмзия бездә бар әле, Ялкын журналының баш мөхәррир урынбасары. Хәтта программадан тыш тагын бер журналист турында язылган әлендә. Әйе, программадан тыш тагын бер журналист турында язылган. Журналистлар актив бит, әйме. Соңгы арада бигрәк тә активлаштык. Буңар инде безнең социаль челтәрләр дә сәбәптер. Рәмис Латыпов дигән журналист бар иде бездә, әйме. Бар иде дип нәрсәгә әйтәбез иде дип. Чөнки ул драматург буларак та үзен танытты. Һәм менә синең янәшәңдә утыра торган журналист үзенең коллегасы турында бик матур гына мәкалә язып чыкты. Дөресрәге, аның Җырлап яшик дигән пьесасы турында, спектакле турында күптән түгел генә Корея театрында премьерасы булып үтте. Менә без журналистларны төрле яктан ачабыз. Язучылар да алар теге көндәлек мәгълүматны җиткерүче генә түгел, язучылыкка дәгъва итүче шәхесләрдә икәнен ачыкладык. Мөршидә ханым, яңа исемнәр дигән проектыбыз турында да сөйләп үтсәгез. Әйе, Идел журналы шундый тыңгысыз ул, әйме. Без яңа исемнәр барларга булды. Хәзер зорланырга яратабыз бит инде, язмыйлар, укымыйлар дип, ләкин менә без моныңга каршы чыгабыз һәм шундый рубрика ачып җибәрдек, проект яңа исем ачабыз дип. Монда безнең бу проектта 50-гә якын катнашучы гариза бирде. Һәм менә аларның кайсысы шигърият белән шөгыльләнәчәк, кайсысы проза әсәрләре язачак. Аларында әлбәттә осталар кирәк һәм аларны бүлгәләдек. Без анда безнең язучы
Рөстәм Галиуллин беришесен алды, Ландыш Абударова, тағы кемене Ләбиб Лерон, менә алар белән эшләячәкләр. Аларга төрле биремнәр бирәләр һәм алар үзләренә язып күрсәтәләр. Ел ахырында, декабрь ахырында да аларның иң талантлылары һәм матбугатка күренергә, кешегә, укучыга тәкъдим ителергә лаеклыларын без менә шушы журналда бирәчәкбез. Бу ел сайын үткәрелә торган проект булачакмы? Әле бу бик күләмле хезмәт, әйме менә башлап җибәрдек, онсын мактанып әйтә алмыйм, вакыт күрсәтер. Ел дәвамында булырмы? Ел дәвамында ел сайын яңа язучы, яңа исем ачып булмый торгандыр, бу минем фикер. Һәрбер журнал тышлыктан башлана. Менә тышлыкка игътибар итегез. Гүзәл Җиһаншина, безнең укучыларыбыз, даими укучыларыбыз белә, без язабыз икән сәнгать турында, җырчылар турында. Без язабыз профессионаллар, фәкать профессионалларны гына. Менә безнең һәрбер тышлыкта, һәрберсендә генә түгел, анда җырчылар гына бирмәйбез, башкаларын да, ләкин тышлыкта җырчы чыга икән, яшь җырчы, алар профессионал, консерватория тамамлаган җырчылар. Әлеге тышлыкта безнең Гүзәл Җиһаншина, Гүзәл ул безнең Туфан самавары проектында катнашты һәм аның төпле фикерләре, кызыклы фикерләре менә шушында шулай ук эштә урын алды. Гүзәл шулай ук нәрсәсе белән кадерле ул безнең өчен, менә яшьләрдән халык җырларын, бурмалы, моңлы җырларны иң оста башкаручы җырчы буларак мәгълүм. Яшел Үзән районының Ачасыр авылыннан мәлім? Әйе. Социаль челтәрләрдә дә турында әйтеп киттегез, менә анда да активмысыз? Әлбәттә, яшьләр булгачтан, яшьләрнең күбесе бит инде социаль челтәрләрдә утыра, шуңа күрә һәрбер өлкәсендә актив булырга тырышабыз. Бездә яшь журналистлар эшли. Менә күптән түгел Нәбәби ялыннан безнең Зөләйха Камалова дигән журналистыбыз чыкты. Аның да монда мәкаләсе бар. Казакъстанга барып кайтты. Казакъстан бит инде хәзер актуаль. Казакъстанга барырга кирәкме, барырга кирәкмиме? Менә шулай ук әлеге мәкаләдән укырга мөмкин. Аннары әйтеп киттем бит, яшь исем дип. Яшь исем һәм без монда улпат язучылардан әңгәмәләр оештырабыз. Дөресрәге менә YouTube каналларда видеога төшереп иләбез. Безнең бу сонда Ркаил Зайдулла чыкты һәм Рабит Батулла. Алар инде менә бу яшь каләмчеләргә үзләренең ничек итеп язучы буларак формулашулары турында төпле киңәшләрен, фикерләрен бирәләр. Шактый кызыклы әйберләр бар икән, журнал алып укырга мәслихәт. Иҗади уңышлар сезгә. Рәхмәт. Рәхмәт Ясын. Хөрмәтле кунагыбыз белән сау булашабыз, тапшыруыбызны дәвам иттерәбез. Шәһәрдән 50 чакрым ераклыкта Раифа авылы тирәсендә дендрарий бар. 1921 елда ук нигез салынган аңа. Бүтән җирдәге үсемлекләр дә бер үк төрле шикелле, ләкин аларның үзенчәлекләре дә бар икән. Дендрарийга баргач, моңа үз күзләрем белән күреп инанасың. Республикабызның матур урыннары белән танышуыбызны дәвам итәбез. Бүген юлыбыз Иделкама тыюлыгына барып тоташа. Биредә бер гасырлык тарихы булган дендрарий урын алган, ул Раифада урнашкан. Дендрарийга 1921 елда нигез салына. Шул ук елда беренче экзотик үсемлекләр алып кайтып утыртыла. Баштарак аның мәйданы зур булмый. Хәзер территориясе 35 футбол кырын сыйдырырлык. 1960 елдан Иделкама тыюлыгы составына кертелә. 1978 елда илебезнең ботаника бакчалары, 2003 елда үсемлекләрне саклау буенча халыкара ботаника бакчалары советына кабул ителә. Дендрарий территориясе 3 өлешкә бүленә: Америка, Европа, Азия. Һәр континентка хас 500дән артык төрдәге куа һәм агач үсә. Табигать белән кызыксынучылар өчен экскурсияләр оештырыла. Тик алдан кисәтәбез. Дендрарий урманы бик зур. Вакытның ничек үткәнен сизмичә дә калачаксыз. Аннары биредә бик дымлы. Ширкиләргә тешләттерергә курыкмасагыз, гырур алга атлый аласыз. Бәхеткә бүгенге сәяхәтебез онлайн, шуңа да бу уңайсызлыклардан куркырга кирәкмәс. Экскурсияны биология фәннәре кандидаты Әнвәр Аюпов алып барачак. Менә хәзер без аллея керәбез. Туй западный дип атала инде ул тие. Крымда, Италиядә үсә, аннан килгән таулар арасында. Элекке теге туберкулез белән бик авырганнар халыкка. Менә пенсионерга хәбәр, менә бай кешеләр шул җәй вакытында шулай шунда Крымда, Италиядә лечиться иткәннәр. Менә монда һава шуның хәле чиста, особенно теге җәй кояшлы җәй көннәрне. Значит, теге операционныйларда алай һава чиста түгел,
Менә монда ничек әйтим, естественный средада. Хәзер сезнең белән секция Америкага керәбез. Менә ике яктан да үсемлек лох серебристый дип атала. Менә чәчәк, бик матур исле чәчәкләр. Менә берәсме шмель апеллят итә аларны, җиләкләрен ашарга мөмкин. Хәзер менә монда үсемлекләр менә бу әйтик кара чыршы, битвистый чыршы. Менә алар бөтенесе дә килгәннәр Америкадан. Менә тыпчыкларны күрәсезме? Менә аларга инде 21 елны утырткан иде. Алар инде чириләр, картаеп, менә яңа үсемлекләр, бөтенесе матур итеп үсәләр. Дендрарийның Америка бүлегендә 45 төрдән артык үсемлек исәпләнелә. Кайчандыр бу агачларны Россиядә яшәүчеләр экзотик дип тапкан. Мәсәлән, шикәр өрәңгесен. Америкада һәм Канадада кыш азагы яз башында бу агачтан су җыю гадәте бар. Бик шифалы диләр. Аны кайнатып, өрәңге сиробы да ясыйлар икән. Демото нарат була инде. Менә монда кояш җиргә бер качан да дәкми. Ниләре, энәләре җиргә төшә, шунда монда бер нәрсә дә үсми. Менә шулай Американың шундый урманнар бар. Теге ат белән дә теге индеецлар җиргәннәр үз вакытында. Вот. Менә хәзер шундый матур гына участок. Бу барлык үсемлекләр дә галимнәрнең экспедицияләре вакытында кайтартылып утыртыла. Ә менә Америкада үсүче кызыл имән исә юлны якынайтып буадан гына китертелә. Моның тарихы бик кызыклы икән. Кызыл имән дип атала, дуб красный. Безнекенә караганда аның яфраклары аны очлы. Теге көлөнгә шаган. Менә ул Буа районыннан кан килеп эләккәндер булганда. Анда шунхады күп шул үсемлек урман булып үскән, аны утынга алалар. Хәзер безнең имәнне күрсәтермен мин. Безнең имән менә бу кызыл красный дуб дип атала менә. Күрәсезме, яфраклар бер-берсеннән аерылышлы. Дендрарийның Америка өлеше буенча сәяхәт шуның белән тәмамлана. Башка бүлекләре белән киләсе тапшыруларда танышырбыз. Манзара тапшыру өчен Галина Шаймулина, Әмир Залишев. Шундай матур көйләрдән башлап җибәрәбез чираттагы кунакханәбезне. Студиябызда кунакта Кәрим Тинчурин исемендәге Татар дәүләт драма һәм комедия театрының оркестр солисты Алмаз Ахунов һәм әлеге оркестрның сәнгать җитәкчесе Муса Җәлил премиясе лауреаты Ильяс Камал. Хәерле көн исәнбез. Менә әсәрнең татар халык эрбит икәнен таныдым. Вариацияләрнең авторы, эшкәртмәнең авторы кем икән? Рамил Курамшин бу кинең эшкәртмәсе. Авторы. Шактый гына кызыклы һәм әлбәттә инде Ильяс, без менә бу әңгәмәнең темасы итеп алабыз Алмазның иҗатын. Аның иҗат кичәсе үткәреләчәк, шулай дип беләм. Әлбәттә, һәм менә бу концертның тематик исеме дә бар. Гармон моңнары үтсен йөрәккә дип атала. Без үткән сезонда башлап җибәрдек яңа концертлар циклы, татар классик музыкасы җәвһәрләре дип аталган. Цикл анда инде аның бер юнәлеше буларак бүгенге көндә яшәүче иҗат үтүче иҗатчылар белән таныштыру. Ул инструменталь башкаручылар да, солист иҗатчылар да, шулай ук авторлар белән таныштыру максатыннан оештырылган цикл иде. Һәм инде менә Алмазның кичәсен оештыру ул инде очраклы гына түгел. Алмаз безнең театрның иң әйдәп баручы музыканты. 10 ел дәвамында хезмәт итә театрда. Инде ул күп спектакльләргә
музыканы яздырды, катнашты, хәтта артист буларак та эпизодик рольләрдә чыгыш ясый. Әлеге кичәдә менә кемнәр булачак, ниләр көтелә? Безнең концертыбызда Татарстанның халык артистлары Резида Тухватуллина, Зөлфия Валиева, Татарстанның атказанган артистлары Ринат Шамсетдинов, халыкара конкурслар лауреатлары Илнур Байназаров, Гөлнара Байназарова, Артем Пескунов, минем дусларым Ранис Габазов, Гүлия Сагиева, минем абыем Адель Ахунов була, тагы Закирия фольклор төркеме, Казан дәүләт консерваторияның фольклор ансамбле булачак, һәм безнең Мугҗиза театр студиясының артисты Анель Имамиев. Монда инде җыеп әйткәндә, бу Тинчурин театрында бер музыка бәйрәменә әвереләчәк Алла бирсә. Әлбәттә. Шулай дип күз алдына китерәбез. Җанлы тавыш, бөтен музыка теле яңгырашта булачак. Алмаз, менә сез бит әле ишетеп белүемчә, үзегезнең диплом эше буларак Рөстәм Вәлиевнең иҗаты турында эшләгәнсез. Менә шул хакта да әйтеп үзегез, ничек бу идея килде сезгә? Кемдер тәкъдим иттеме? Казан дәүләт консерваторияда магистратурада укыганда мин гармун белән шөгыльләнә идем. Шул Рөстәм Вәлиев безнең гармунның иң бөек уйнаучысы Татарстанның. Шуңа күрә шул теманы алган идем. Миңа балачактан гармун моңнары күңелгә кергән иде. Әтим минем Сарман якларыннан, Сарман яклары үзегез беләсез, иҗади кешеләргә бик бай. Илһам абый Шакиров шул яклардан, минем дәвәтием Авзал һәм Зөфәр гармун белән кызыксынганнар, аулак илләрендә уйнаганнар. Мин аларның уйнавын тыңлап үстем. Шул моңнар килеп эләккәннәр дип уйлыйм. Һәм сеңеп калган канда. Әйе. Шуннан да шулай. Әмма мондай төр чараларны еш үткәрергә туры киләме? Кызганычка каршы халык җыю бик җиңел эш түгел хәзерге көннәрдә. Бигрәк тә инструменталь музыка концертларына. Әмма безнең хыялыбыз моны инде бишрак оештырырга, белсеннәр безнең нинди талантлы башкаручыларыбыз барлыгын. Һәм әлбәттә бу безнең цикл буларак бара һәм дәвам итәчәк, Алла белсә. Мин моны бик хуплыйм. Чыннан да бик күркәм башлангыч, алга таба аны эшләргә дәвам итәргә кирәктер дип саныйм. Репертуар ягыннан килгәндә нинди әсәрләр яңгыраячак? Безнең концертыбызда татар халык җырлары да уйнаячакбыз. Евгений Дербенко язган әсәрләрне уйнарбыз. Тагы татар классик музыкасы. Һәм инде монда фольклор коллективлары булгач, алар фольклор коллективларда монда бөтен жанрлар үз иченә керә бу концертка. Хәтта рок композиция да булачак. Алайса барып кара кирәк. Мин булай теге рок ние түгел инде, фанаты түгел, ләкин барыбер кызык. Шуннан да иҗади уңышлар насыйп булсын, җиңеллек белән башкарырга һәм алга таба да шулай янып, мотор итеп, кубарланып эшләргә насыйп булсын. Рәхмәт. Кунакларыбыз белән саубуллашабыз һәм тапшыруыбызны алга таба дәвам иттерәбез. Татарстан атказанган сәнгать эшлеклесе Фәнис Гыйльметдинов бу көннәрдә үзенең юбилеен билгеләп үтә. Без аны ихлас күңелдән тәбриклибез. Ул Татарстанның Актаныш районы Иске Байсар авылында туып үсә. 69-нчы елда Казан музыка училищесын, 79-нчы елда исә Казан дәүләт консерваториясын тәмамлый. Училищедан соң Габдулла Тукай исемендәге Татар дәүләт филармониясенә эшкә чакырыла. Татар дәүләт җыр һәм бию ансамблендә музыкаль әдәби лекторий бүлегендә эшли һәм күркәм бөек җырчыларыбызга кушмалык итә. Фәнис абыйга алга таба да күркәм мотор тормыш теләп калабыз.
Тормыш мәгънәсе шатланып яшәүдә. Якты таң балкышыннан башлап кичке шәфәк алсулыгына кадәр. Дөньялар ничек кенә катлаулы булмасын, тормыш ямын тыеп яшәр өчен һәр мизгелгә шатлану кирәк. Барыгызга да исәнлек, саулык теләп саубуллашабыз. Тапшырыбызның 24 май чыгарылышының белән үз эшен төгәлли. Алдагы көннәрдә шатлыклы, нурлы, бәрәкәтле очрашулар насыйп булсын. Исән сау булыгыз.